Олсу Хәсәнова. Йыла. Беренче бүлек. Гөлнар шишмәдән чиләкләрен тутырып су алганда, кинәт баш очында кычкырган кызгын тавышына сискәнеп китте. Йөрәге дерт итеп, сулкылдап куйды. Әй Ходаем, яман юрап йөри тагын бу хәерсез дип, баш очында әйләнгән кышка ачу белән карап алды. Әбисе кызгын кычкыруын бер дә яхшыга юрамый иде бит. Шишмәдән кайтканда ук киянтәле иң башы арыган, куллары талган шикелле тоелды. Юк, һич тә сулы чиләкләр күтәргәннән түгел иде бу. Бүген аның нигәдер күңеле тыныч түгел. Ул язгы ташу сыман бәргәләнә, йөрәге күкрәк читлегеннән чыгарга теләгәндәй еш-еш кага. Җитмәсә, эшне пошырып, иләс-миләс яуган йылак яңгыр битләрен чәбәли. Җиле тагын озын тылымнарын тузгыта. Башка вакытта җилнең тылымнары белән шаяруы рәхәтлек бирә торган иде. Ә бүген исә нишләптер ачуын гына китерә. Гөлнар киянтә чиләк белән өй бусагасын атлап кергәндә, ниндидер төенчеккә абынып, егылып китә язды. Караса, аның бирнә мендәрләре бусагада унап ята иде. Төенчекне төргән җәймәнең бүселгән читеннән идә киеп ири торган күлмәгенең җиңе күренеп тора. Гөлнар чиләкләрен идәнгә куеп та өлгермәде, җилләнеп кайнанасы килеп чыкты. Әнә, чүпрәк-шапракларыңны тинәп куйдым, әллүр иңә, дип шәпшеде ул, кулларын былгый-былгый. Ничек инде, әни? Дип аптырап калды Гөлнар. Ильяс, ул ничек? Әнисе ни уйласа, ул да шулай уйлый. Син безгә чит кеше, безгә сыена алмыйсың, дип төкерек чәчте кайнана. Әнә иңә кайтып җитәр өчен бер сынык ипи ал да, шуны ашый-ашый кайтарсың. Нишләсен? Гөлнар кайнанасына каршы төшә алмады. Шулай итеп иренең әнисе аны этеп-төртеп диярлек өеннән куып чыгарды. Урам буенча елап баруын сизмәде дә. Шишмәгә суга килгән хатыннарның сүзләрен дә ишетмәде. Тирә-юньдә аның бернинди гаме юк. Ул бу мизгелдә берни дә күрми, берни дә ишетми иде. Бүген аның хәлен җырларда җырланган, шагыйрьләр теленнән төшмәгән, гасырлар буе шелтер-шелтер килеп ага биргән шишмә дә аңлый алмас кебек иде. Гөлнар иләренә кайтып җиткәч, капкалары яңагына сөялеп, тагын үксеп елап алды. Бу вакытта әбисе ниндидер күңелсезлек барын сизгәндәй ишек алдына чыккан иде. Аныгының елаган тавышын ишеттеме, капка янына килде. Шунда аныгын күреп, сүзсез генә барысын да аңлады бугай. Аллаһ язмаган эш булмас, кызым, дип сөйләнә Гөлнарны өйгә әйдәкләде. Тынычлан, кызым, сабыр бул. Тирә-якка дистәләгән шишмәләре белән танылган шишмәле зур авыл. Казан янында булганга күрәдер, халык биредә шәһәр тарафына китәргә бик атлыгып тормый. Шушында төпләнеп кала. Аны яшьләр дә үз итә, яңа өйләнешкән парларның да күбесе шишмәледә калуны хуп күрә. Яңа өйләнүчеләр яңа йортлар сала-сала бер урам барлыкка килде инде. Хәер, тирә-ягын урман уратып алган, гүзәл табигать кычагына сыенып утырган авылдан кемнең китәсе килсен? Шишмәледә халык гырыф-гадәтләргә тугры. Шишмәле егетләре кыз урлау белән данлы. Элегрәк ат чанасына яисә арбасына салып урласалар, хәзер заманча кыланалар. Машинага утыртып алып китәләр. Гөлнарны да урладылар. Әтисе бу кыз югары уку йортына керер, икътисадчы булыр, безнең шикелле тирес арасында йөрмәс дип өмет иткән иде дә. Юк шул. Багламасы 11нче сыйныфны да тәмамлап өлгерә алмады, урлап алып киттеләр. Гөлнары кебек зифа буйлы, озын тылымлы, шымырттай кара күзле кызларны
авыл егетләре төнге ябалак сыман сагалап кына торалар шул. Алар Ильяс белән күп булса 2 ай гына очрашып йөрделәр. Гөлнар артык тыйнак, оялчан кыз. Егетләрнең күзләренә туры карарга да ояла, хәтта курка да иде бугай. Хәер, күңелен фәкать укуга биргәнгә, җилбәзәкләнеп йөрергә аның вакыты да булмады. Ильяс белән алар очраклыгына сөйләшеп киттеләр. Аның бию түгәрәгеннән кайтып килеше, егетнең туган апаларына барышы иде. Сөйләшеп бара торгач, сүз кызның мәктәптән соң икътисад вузына керү теләгенә кадәр барып җитте. Белмим, бу кызлар нигә шул кадәр Казанга ашкына икән, дип гаҗәпләнде Ильяс. Нигә аларның шәһәргә китүенә каршы әле син, диде Гөлнар, бераз кызара төшеп. Егетләр белән сөйләшкәндә нигәдер аның йөзе алмадай кызарып чыга, һәм шул чак бит очында матур гына чыкыр барлыкка килә. Шишмәленең шибәр кызларын югалтудан куркам, диде егет. Аның тел төбендә ни ятканын аңлавы авыр түгел иде. Авылдан киткән кызларның барысы да шәһәрнең иркен тормышына чумалар да, йөгәннән ычкыналар дип уйлый иде ул. Шишмәле егетләре бик дөрес уйлый. Кызларның асыллары калага китеп тайганчы, аларны чыннан да урлап калырга кирәк дип, Ильяс мыек астыннан елмаеп куйды. Урламыйча гына яучылап алсагыз ярамый алайса? Ничек ярасын ди? Бабайлардан калган йола бит бу. Буыннан буынга күчеп килгән йоланы бозарга ярамый. Беләсең килсә, 40 йола бу. Тирә-яктагы авылларда мондый йолаларның берсе дә калмаган, диде Гөлнар ярсый төшеп. Кызлар мәче баласы түгел, кемнәрнеңдер кадерләре, бәгыр җимешләре. Кара әле, нигә ярсып киттең әле син? Әллә авылга яңа йола кертергәме исәбең? Ярый алайса, сине сорап кына алырлар. Яңалыкны беренче булып син кертерсең. Гөлнар Ильяс белән шулай сөйләшә, өенә кайтып җиткәнен сизми дә калды. Капка төбенә тикле барма, әти яратмый. Сызгырган егетләрне дә энәп бетерми ул. Ярар, алайса икенче тапкыр килгәндә кыш булып сайрармын, дип елмайды егет. Кызаның бу сүзенә әллә ни игътибар бирмичә, иләренә кирип китте. Алар яңадан 8 март бәйрәме көнне очраштылар. Ильяс укучылар оештырган ягез әле кызлар бәйгесен карарга килгән иде. Гөлнарның җырлавын җаны тәне белән бирелеп тыңлап утырды. Аның хисләнгәнен күргән ахирләре: "Әллә урлыйбызмы, ә? Инде сиңа өйләнергә дә вакыт җиткәндер. Кыз Казанга китеп барса, соң булачак бит", дип кытка салып куйдылар. "Шаяртмагыз әле зинһар. Әти су саланың. Оныттыгызмы әллә? Авылда аны Тимер Закир дип йөртәләр. Сукса җиргә сеңдерәчәк", диде Ильяс. "Кайгырма юкка", диде кыз урлап ыстарган Марат дуста. "Тимер Закир ишене генә күп күргән. Урлап күрше авылга алып китсәк, шайтаным да таба алмый." Алар клубта кино буласы шимбә көнне көттеләр. Бераз батырайып китсен дип, Ильяска бераз гына аракы да чирттеләр. Бу эшкә Марат үзе алынды. Күрше авылда килен өе әзер иде инде. Машинаны клубка якын гына әрәмә буена куйдылар. Кино биткәннән соң халык иләренә таралыша башлады. Гөлнар белән дус кызы Сүрия дә кайтырга чыктылар. Кыз урларга җыенган егетләр Сүриянең өенә кирип калуын көттеләр. Аларга шаһидләр кирәк түгел иде. Алайса Тимер Закир дулап бөтен эшне бозып куюы ихтимал. Гөлнар ни булганын аңлашмый да калды. Аның авызын капладылар да машинага кертеп утырттылар. "Нишләвегез бу, җибәрегез, минем әле укыйсым бар бит, әти үтерәчәк сезне", дип тыпырчынды ул. Закир абзый ул көнне чыннан да үтерерлек халәттә иде, валлаһи. Кызын эзләп авылны айкап чыкты. Тик аны авылда таба алмады. Аннан эзне тапты ул. Закирның тимер беләге барыбер Маратның авызын ачарга мәҗбүр итте. Кызын эзләп күрше авылга барып җиткәндә таң беленеп килә иде инде. Ильяс исә әле егет исе кирип өлгермәгән Гөлнарны юмалап, җылы кычагында эретеп йоклаткан,
Алай гына да түгел, хәтта укыйсым бар бит дип изгеләнгән кызны үз ягына авыштырып та куйган иде. Мин сине кулларымда гына йөртермен, Гөлнар. Мин сине беркемгә дә бирмим дип, ул аңа тәмле телләнеп, һәм әлбәттә үзенекен әйтте.